Быйыл Татарстанда 40 көне агр сәнәгать күргәзмәсе яңа мәйданчыкта һәм Агроволга 2021 исеме астында узды. 3 көнлек программада авыл хуҗалыгының казанышларын һәм яңа технологияләрен күрсәтү, тармак бизнес бурычларын билгеләү, тәҗрибә алмашу, һава торышының көйсезлеге аркасында килеп туган вазгыятьтә нинди чаралар күрергә икәнлеге ачыкланды. Килә ява, ияләшкән бер болот спектакльдә генә шул. Ә тормыш театры башкача. Республиканың 38 районында корылык аркасында гадәттән тыш хәл режимы игълан ителде. Быелгы Агроволга күргәзмәсендә фикер алышуның төп темасы да шул булды. Урожай, конечно, очень плачевный. Не знаю, не могу сказать. Утырып еларлык була инде быел уңыш. Бар әлбәттә, 64% алырга җыенучыларда, әмма тулаем ашлык ким. Фермерлар корылык зыянын исәпли. Быел бит әле аның ширлеккән кебек ашламасы да кыйммәтләнде, ә яңгыр яумагач тиз арада кыйммәтле җиһазлар алырга күпме акча тотылган. Димәк, табышка чыгу икеле. Эта растительная система казанка производится у нас в Татарстане практически полностью из наших комплектующих, обеспечивает полив на огромной площади и практически полностью автономная, то есть требуется только подача воды. И при необходимости устанавливается генератор, либо подводится внешнее питание. Тик мондый системалар бөтен хуҗалыкларга да җитми, өстәвенә тиешле су басымыннан башка эшли дә алмый. Айрым экспертлар җир эшкәртүнең моңа кадәр кулланылган системасын бүгенгедәй климат үзгәргән шартларда нәтиҗәле түгел дип исәпли. Александр Усков фикеренчә, сөрү җиренә үсемлек калдыкларынан торган катлам салып эшкәртергә кирәк. Бу кара туфрак катламын сакларга ярдәм итә. Бу тәҗрибәне кулланучылар да бар. Вот в Казахстане у нас 5-й год мы работаем по технологии ноутил. Прошлый год в Казахстане был еще страшнее, чем этот год здесь, в Татарстане. Все наши соседи, там за 54 дня ни капли не было дождя. И температура тоже все время за 30. Вот, мы на зерновых получили 28 центнеров в качестве примера. Все наши соседи не больше 10. Димәк, бу очракта фермер арбасын кыштан ук әзерләп куярга, ягъни әлеге системага яраклаштырылган техниканы сатып алырга тиеш. Но вот смотрите, у нас количество тракторов, их нужно будет раза в 4 меньше, чем по классике. Количество агрегатов почвообработки тоже, значит, в 4 раза меньше. То есть эта технология ноутил, она позволяет экономить ГСМ практически от 50 до 70% по сравнению с классикой. Корылык терлекләр азыгы уңышын алуга да тискәре йогынты ясый. Экспертлар чәчү мәйданнарының структурасын үзгәртергә киңәш итә. Мәсәлән, сортлар санын арттыру. Берсе уңмаса, икенчесе уңар дип белгечләр. Яйца в одну корзину не складывать, и нужно себя страховать. В структуре посевных площадей должна быть доля сорговых культур. Это однозначно. Культура семейства мятликовых, она растения изначально сорговые, родина сорговых культур – это Индия, Индонезия. Бу Агроволга күргәзмәсе кунаклары тәкъдим иткән яңалыклар. Татарстанда мондый эссе җәй соңгы тапкыр 2010 елда булды. Алда шундый ук аномаль июль. Кырдагы түгел, амбардагысы икмәк ди халык. Ә ул көзен билгеле була. Агрария тармагы корылыктан котылуның заманча юлларын эзләүгә мөгаен шул вакыт ныклап керешер. Мөршидә Җихан, Булат Шакиев, Дамир Мөхәммәтханов, Татарстан яңалыклары.